You can't touch this. Әйтә әле безнең һымак яшьтәр йоклап йөрөйтеп юк әле шанмагы уллар эштәр эшләй күңел асыбәеп без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк Көндәрдә яшьтәр үсеп еттер акыллы матурдар дөньялагы иң дуст һәм дәртле күңелле егетләр һәм кызлар без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк Шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк Бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк без бит бәхетле бездә бар теләк шуның өчен бергә яшәргә кирәк шуның өчен бергә яшәргә кирәк шуның өчен бергә яшәргә кирәк